Бу көннәрдә Мәскәү мәдәният үзәгендә Апуш Татар балалар театр студиясы шәкертләре әкият китабы дип исемләнгән премьера тәкъдим итте. Әкияти куелышта студияга йөрүче 40 бала катнаша. Спектакль драматург Татарстанның от казанган артисты Шамил Фәрхетдинов пьесасы буенча чын әкият кануннарына буйсынып сәхнәләштерелгән. Премьерадан безнең репортаж. 3 ай тыгыз эш һәм иртәлек кичле репетициялар бетте. Ниһаять, Апушның Мәскәү студиясы үзләренең беренче иҗат җимешләрен Казан тамашачысына күрсәтә. Бу нәни артистлар өчен дә, остазлары өчен дә бик дулкынландыргыч. Бер шундый зур гаилә кебек, үземнең балаларым кебек хис итәм алар. Шуңа күрә аларны сүгәм дә, яратам да. Прәниге бар, чыбыркысы да бар. Менә 3 ай диярлек мәктәпне калдырып, бернинди ялларга бармыйча, бу чын апушларча без менә шушы чын әкият жанрына туры килерлек спектакль тәкъдим итәбез һәм балалар бик дулкынланалар, чөнки тәүге эш әле алар команда булып та менә әле генә туып киләләр дип әйтик инде. Әкият китабы спектакленә әзерлек февраль аенда башланган. Балалар репетицияларның күп булуына карамастан бик яратып, ашкынып йөри. Үзара биредә татарча аралаша. Мин йөрим анда җырларга, биергә. Иртәдән алып кичкә хәлләр бик күп эшләрләр алашылар. Бер качанда арадым, барасым килми димәде. Әйдә тизрәк соңга калмыйк, әйдә тизрәк барыйк дип яратып йөри Аллага шөкер. Кәләпүш кигән зирәк егет гайрәт, нәфисле наданхан, тылсымлы әкият дөньясы. Әкият китабы әсәрен драматург Шамил Фәрхетдинов үзенең кечкенә кызына багышлап язган булган. Теге балалар гына булсалар да, мин профессионаллар дип саныйм. Шуңа күрә мин менә дулкынланып, шушы чын мәгънәсендә бик матур әкият карарга дип килдем. Әкият дөньясында йөзәргә дип килдем. Спектакльнең режиссеры Зөлфәт Закиров өчен дә бу гаилә бәйрәме. Беренче тапкыр бу әсәрне ул 9 ел элек Тинчурин театрында куйган булган инде. Бу минем Тинчурин театрында беренче спектаклем иде. Балама багышлап мин аны чыгарган идем. Кызым туган ел вакытта. Бүген инде мин бу әкиятемне килгән кунакларыбызга һәм әлбәттә улыма бүләк итеп шушы әкият китабын тәкъдим итәбез. Балачакның иң матур мизгелләре танылган артистлар кул астында уза. Бу сәләтле балалар һичшиксез киләчәктә зур үрләр яулар. Бик рәхәт атмосфера һәм безнең балалар монда йөрүләренә без бик шатбыз. Миләүшә Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.